Xeyirli irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Корбан бәйрәме чаралары дәвам итә. Республика мәчетләрендә мохтаҗларга корбан итен таратуны оештырдылар. Ковидтан прививка ясатучылар арта, Казанда яңа махсус пунктлар ачыла. Суга тилмерәләр. Тукай районының Белоус бистәсендә яшәүчеләрнең проблемасын кем хәл итәр? Яңадан тұрғызылған Казан Изге Ана иконасы соборын изгеләндерү чарасына бөтен илдән бик күп кунаклар килде. Аны шәхсән Мәскәү һәм бөтен Русь патриархы Кирилл үткәрде. Бу уңайдан тантанада катнашучыларга һәм кунакларга Россия президенты Владимир Путин да телеграмма аша мөрәҗәгать итте. Президент соборны торгызу дин тотучылар, гыйбадәтханәләргә зиярат кылучылар өчен зур һәм көтеп алынган вакыйга булуын искәртте. Рус православие чиркәве Казанның Изге Ана иконасы соборын торгызуга аерым өлеш керткән һәм өчен Рөстәм Миңниханов һәм Минтимер Шәймиевкә бүләкләр тапшырды. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңниханов Сергей Радонежский исемендәге 1-нче дәрәҗә ордены. Татарстан дәүләт киңәшчесе Яңарыш Республика фондының попечительләр советы рәисе Минтимер Шәймиевкә Изге Андрей Иконописец исемендәге 1-нче дәрәҗә ордены тапшырылды. Республикада төрле конфессияләр вәкилләре арасында дустана мөнәсәбәтләрне ныгыту буенча зур эш алып барыла дип билгеләп үтте патриарх Кирилл Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңниханов белән очрашуда. Республика президенты яңадан торгызылган собор Россиянең рухи энҗе бөртеге булыр дип ышаныч белдерде һәм патриархка дуслык орденын тапшырды. Патриарх Кирилл Татарстан җитәкчелегенә православие изге урыннарны торгызу буенча эзлекле эш алып барулары өчен рәхмәт белдерде һәм республикада митрополит Феофан истәлегенә игътибар белән карауларын билгеләп үтте. Очрашуда шулай ук Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров, дәүләт киңәшчесе Яңарыш фонды рәисе Минтимер Шәймиев катнашты. Татарстан башкаласында яңадан торгызылган Казан Изге Мәрьям ана иконасы соборы сүрәтләнгән почта блогы барлыкка килде. Казан ратушасында почта маркасының махсус штемпеле белән истәлекле мөһер сугу тантанасы узды. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Рус православие чиркәвенең Казан епархиясе викария, Алабуга епископы Иннокентий катнашты. Ике оригиналь нөсхә Татарстан милли музеена һәм Татарстан дәүләт архивына тапшырылды. Беренче көн дигән мөһерне конвертларда шикләнгән күләмдә генә куялар. Аларны шулай ук почта бүлекчәләренә тапшыралар. Бүгеннән барыбызда котлыйм. Исәнлек, саулык, иминлек, киләчәктә дә шулай бер-беребезне аңлап, менә шулай иттереп эшне алып барырга кирәк. Бу безнең бөтен кыла торган гамәлләребез күңелебезгә, халкыбызның күңеленә ятырга тиеш. Бу бик мөһим. Киләчәктә дә шушы эшләргә әле киң колач белән тотынырга, эш итәргә кирәк. Башка темаларга күчәбез. Татарстанда һава торышының салкынаюы көтелә. Бу хакта Казан федераль университеты эксперты Тимур Әүхәдиев сөйләде. Ул билгеләп үткәнчә, июльнең 1-нче уртасы аномаль эсселек белән тәмамланды. Бу атнада республикада яңгырлар, яшенле, көчле җилле, тотрыксыз һава торышы көтелә. Бүген элеккечә үк җылы һәм тотрыксыз булачак. Кыска вакытлы явым-төшем, аерым районнарда боз, яңгыр яварга, көчле җил булырга мөмкин. Төнлә һава температурасы 15-21 градус, көндез 24 градустан 31 градуска кадәр. Иртәгә җомга көнне һава торышының сизелерлек үзгәрүе көтелә. Татарстанга коронавирустан 3 төрле вакцина кайтарылган. Бүгенге көндә ковидтан прививка ясатырга теләүчеләр күп. Шуңа күрә вакцина белән республика тиешенчә тәэмин ителергә тиеш. Прививка ясатырга теләүчеләргә вакцинаны сайлап алу мөмкинлеге бар. Спутник V, Ипивак Корона яки Ковивак вакциналары җитәрлек сонда. Спутник вакцинасы 57 000 доза кайтартылган. Прививка ясату өчен яшәү урыннары буенча поликлиникада, дәүләт хезмәтләре порталында 122 телефон номеры буенча яки күп функцияле үзәкләрдә язылырга мөмкин.
Казан үзәгендә ковидка каршы вакцина ясату буенча яңа пункт эшли. Менә бер атна инде ул шәһәр халкы өчен уңайлы график белән ял көннәрсез иртәнге 10-нан кичке 8-гә кадәр ачык. Алда язылырга кирәкми, вакцинаны чират буенча ясыйлар. Бүгенге көндә башкалада барлыгы 43 вакцина ясау пункты исәпләнә, метро станцияләре янында һәм сәүдә үзәкләрендә махсус күчмә бригадалар эшли. Прививка ясатырга теләүчеләр күп. Пунктларга, метро станцияләре янына, сәүдә үзәкләренә кешеләр җыела. В наше время, вот сейчас, когда уже третья волна пандемии, оставаться и надеяться на то, что пронесет, не получается. Поэтому собрался, пришел, вакцинируюсь. Ковидтан вакцина ясатуның әлеге пункты әле яңарак кына ачылды. Беренче минутлардан ук прививка ясатырга теләүчеләр җыелды. Экспертлар билгеләп әйткәнчә, мондый пунктлар популяр, чөнки кешеләргә махсус поликлиникага барырга кирәкми. Эш сәгатьләре иртәнге сәгать 8-дән кичке 10-га кадәр, ялларсыз. Көнгә прививка ясатырга кимендә 50 кеше килә. Ольга Красова да шушы пунктны сайлаган. Урында документларны тутырды, терапевттан сәламәтлеген тикшертте, тән температурасын, кан басымын, пульсын үлчәделәр. Шуннан соң гына вакцина ясадылар. Укол нәсеннән курыкса да, үзенең һәм якыннарының саулыгы өчен прививка ясатырга тәвәккәлләгән. Я боялась больше. Все хорошо. Бик курыккан идем. Барысы да яхшы килеп чыкты. Авыртуны да сизмәдем. Минем 12 яшьлек балам бар. Сәламәт булып, имин матур яшисем килә. Прививканы икенче тапкыр 21 көн узгач ясыйлар. Вакытын табиб пациент белән килешү буенча билгеләй. Бүгенге көндә республикада 700 меңнән артык кеше прививка ясаткан. Шуларның 500 меңгә якыны икенче вакцинаны алган инде. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Балаларга ковидтан прививка ясатырга ярыймы? Алар коронавирусны ничек кичерә? Нәтиҗәләре нинди булырга мөмкин? Бүген вирус таралуга каршы көрәш буенча республика оператив штабының турыдан-туры эфирында фикер алышу шушы темаларга багышлана. Трансляция сәгать 11-дә башлана. Сорауларга онлайн режимда Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының штаттан тыш баш педиатры Светлана Синек җавап бирә. Югары уку йортларына укырга кергәндә аттестатны тапшырмасаң да була. Республика Мәгариф һәм фән министрлыгы быелгы кабул итү кампаниясенә мәктәпне тәмамлау турындагы аттестаттан башка документлар тапшырырга рөхсәт итте. Моның өчен абитуриентларның гаризаны поступление вуз онлайн сервисы аша тапшырулары шарт. Системада аттестатның барлык мәгълүматлары бар. Шуңа күрә аларны кабаттан тапшыру мәҗбүри түгел. Өстәвенә Мәгариф һәм фән министрлыгында әйтүләренчә, хәзерге эпидемия шартларында үзара элемтәләрдән саклану да бик мөһим. Торак коммуналь хуҗалыгын реформалауга ярдәм итү фондының күзәтү советы рәисе Сергей Степашин Татарстанның хисап палатасында булды. Ул Император православия Палестина җәмгыяте халыкара иҗтимагый оешмасы рәисе буларак аерым кешеләргә дәүләт бүләкләрен тапшырды. Әлеге оешманың Татарстанда да төбәк бүлеге бар. Бүләкләнүчеләр арасында җәмгыять вәкилләре, шулай ук мәдәни тарихи мирасны саклауга өлеш кертүчеләр бар. Татарстан Республикасы дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бөек князь Сергей Александрович истәлегенә мактау билгесе белән бүләкләнде. Мы здесь в правительстве и в парламенте республики имели всегда тесные контакты и не только международными делами занимались, но и занимались внутрироссийскими и внутритатарстанскими задачами. Я очень признателен, приложу все силы, чтобы дальше работать в этом направлении более активно и заинтересованно. Безнең телерадиокомпания Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм йөзеннән проектны дәвам итә. Узган юлы сез игезәкләр Ульяна һәм Милана Кузнецоваларга ярдәм иттегез. Моның өчен барыгызга да рәхмәт. Бүген 13 яшьлек Петр Алексеевның авыру тарихы. Малайның умыртка баганасында сколиоз бар. Корсет ярдәмендә 2 еллык терапия курсын узу таләп ителә. Гаилә бездән ярдәм көтә. Бу процедураны 13 яшьлек Петр Алексеев икенче тапкыр уза. Сколиоз диагнозын 4 яшендә куйганнар. Тик мәктәпкә укырга кергәнче дәвалау курсын билгеләмәгәннәр. Кечкенә Петяны савыктыру белән әнисе шөгыльләнгән. Подрос у нас сразу. Улымның хәле яхшырды. Соңгы вакытта ул буйга үсеп китте. Бераз бөкрәеп йөри иде. Хәзер туры йөри башлады. Гел табиблар күзәтүендә булды. Малайга беренче тапкыр корсетны узган ел кидергәннәр. Бу аның гәүдәсен турайтырга булышкан. Дәвалау физкультурасын уза, массаж ясап торалар. Петр 7нче сыйныфны тәмамлаган. Ул физкультура дәресләреннән азат ителгән. Шулай да дуслары белән футбол уйный, бассейнга йөри башлаган.
начал заниматься плаванием, которое полезно для своей спины. Яз көне Петя буйга нык үскән, корсет гәүдәсенә кысан. Хәзер аңа яңа корсет сатып алырга кирәк. Моннан тыш малайга 2 елга терапия узарга тәкъдим ясаганнар. Ул ярты миллион сумга төшә. Если обеспечить сейчас мальчика комплексной вот этой восстановительной терапией, то... Хәзер малайны комплекслы терлекләндерү терапиясе белән тәэмин итсәк, без аның реабилитация мөмкинлекләрен күпкә арттырабыз. Шул очракта аның физик хәле өчен күп еллар алга нигез салабыз. Без Петрга бергәләп ярдәм итә, аның хәлен җиңеләйтә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәрү дә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфот сайтларында. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Идел елгасы яр буенда Чиста Идел проекты нигезендә шөпшар җыю буенча экология акциясе узды. Акциядә Татарстан экология һәм табигать ресурслары министрлыгы хезмәткәрләре, эшмәкәрләр, коммерцияле булмаган оешма активистлары катнашты. Казанның Локомотив комлыгы яр буеннан шактый шөп җыеп алдылар. Быелгы 2 чакрымнан Барлыгы 2 чакрымнан артык яр буе территориясе чистартылды. Мондый өмәләр даими рәвештә үткәрелә. Чиста Идел экология проекты Россиянең 6 зур шәһәрендә, шул исәптән Казанда да гамәлгә ашырыла. Республика буенча да Иделне сауыктыру программасы буенча юнәлешләр билгеләнгән. Эшәргә дә, юынырга да, кирләр юарга да, хәтта үсемлекләргә сибәргә дә яраксыз. Тукай районының Белоус бистәсендә яшәүчеләр үзләрендәге суның сыйфатын нәкъ менә шулай тасвирлый. Алар Чаллы водоканалыннан бистәгә кадәр магистраль су үткәргеч төзү мәсьәләсен хәл итүне сорыйлар. Җирле халык проблемасын без дә өйрәндек. Техника ломается, пить невозможно. Юлия Малыгина гаиләсе белән Белоус бистәсендә 7 елдан артык яши. Су проблемасы һәрчак булды ди. Тукай районы хакимияте халыкны артезиан су белән тәэмин итәргә узган ел ахырында ук вәгъдә иткән. Тик ул сүздә генә калган. Халык һаман сыйфатсыз судан интегә. Но мы же не можем постоянно пользоваться такой. Без мондый начар судан гел файдалана алмыйбыз бит. Безнең хәзергә колак салучы да юк. Барысы да булыр дип эш әлегә буш вакытдан ярак киткәне юк. Чиста су тутырылган савыт куярга тиешләр иде, анысы да юк. Вот вода, которая поступает в дом, свет. А вот такой вот фильтр. Авыл кешеләре сүзләренә караганда, бистәдәге су нормаларга туры килми. Алар хәтта бәйсез экспертизада үткәргән, тикшерү аларның шиген раслаган. Су эчәргә, юынырга, кирләр юырга гына түгел, хәтта түтәлләрдәге үсемлекләргә сибәргә дә яраклы түгел. Үсемлекләр аңлашылмый торган пленка белән каплана. Суны сатып аларга яки чишмәдән ташырга туры килә. Бу судан соң савытларга юшкын утыра. Кир савыт саба юу машиналары ватыла, торбалар күгәрә. Пришлось мне нанимать трактор, сантехника, трубы, ремонтировать. Сантехниканы, торбаларны ремонтлау өчен трактор яларга туры килде. 3 ел үткәч, кабат шул хәл. Бөтен торбаларны аштырырга булдым. Тагын зур суммада акча торырга туры килде. Яна трактор, тагын эшчеләрне үз хисабыма ялладым. С 2015 года по настоящее время в Беларуси нет водопоставщика. Закон нигезендә 2015 елдан бирле хәзергә кадәр бистәдә су белән тәэмин итүче оешма юк. Халыкны су белән тәэмин итүгә килешүләр төзелмәгән. Шелтәрләр 2018 елдан бирле баланста торса да, халык үзенә үзе хезмәт күрсәтә. Барлык изгелекләр, барлык аварияләр халык хисабына бетерелә. Халык яңа магистраль су үткәргеч төзү өчен тырыша. Без Тукай районы хакимиятенә запрос ясадык. Әлегә җавап юк. Вәгъдәне күпме көтәргә туры килер, билгеле түгел. Фарис Мөхәммәтов, Рзалия Фәхретдинова, Татарстан яңалыклары, Тукай районы. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Гает көннәрендә күркәм гадәт буенча Татарстанда хәйрия чаралары уза. Корбан бәйрәменең 2нче көне Диния нәзарәтенең мохтаҗларны ашат хәйрия акциясе белән дәвам итте. Аз киремле гаиләләрне корбан ите белән тәэмин итүгә юнәлтелгән әлеге чара кысаларында Гает күчтәнәше мөфтиятның Зәкат хәйрия фонды тарафыннан таратылды. Тулырак киләсе язмада. Корбан сарыкларының ите бер көн эчендә 760 мохтаҗга 182 гаиләгә таратылды, ә 3 көнгә 1742 аз киремле гаиләне тәэмин итә. Гает күчтәнәче 12 социаль оешма, забота мөмкинлеге чикләнгән балаларның ата-аналары җәмгыяте, Вавилова исемендәге Казан хосписы, Яшелүзәннең психоневрологик диспансеры, акыл үсешендә тайпылышлары булган балалар өчен 1 номерлы мәктәп-интернат, шулай ук 10 уку йорты һәм 11 төзәтү колониясе алды. 1000 кешедән торган, 1000 гаиләдән торган даими база бар. Мохтаҗларыбызның базасы.
бу исемлек һәр даим алышынып, үзгәреп тора инде. Кемнеңдер хәле яхшыра, ул исемлектән чыга, яңалар өстәлеп бара. Әлбәттә, безгә бер телефон номер буенча шалтыратып мөрәҗәгать итәләр. Мохтаҗлар да, шул вакытта ярдәм итәргә теләүче хәйриячеләр дә. Имамнарыбыз аша да күп кеше безнең фондка мөрәҗәгать итә. Республикабызда белгәнчә 1,5 имам бар. Һәрберсе дә урыннарда безнең вәкил булып санала һәм һәрберсе аша безнең белән элемтәгә чыгу мөмкин. Без Казан шәһәре Тукай урамы 89-нчы йортта урнаштык. 225-30-22 телефон номеры буенча шалтыратып, барлык сорауларга җавап алырга мөмкин. Барлыгы диния нәзарәте быел Корбан бәйрәме уңаеннан мохтаҗларга, аларның диннәренә, милләтләренә карамастан, күп балалы һәм аз керемле гаиләләргә, ятимнәргә, караучысыз калган ялгыз кешеләргә, акыл үсешендә тайпылышлары булган балаларга һәм социаль оешмаларга 25 тоннадан артык корбан ите тапшырды. Безнең хезмәткәрләр ел сайын Корбан гаете җитәргә берничә атна калгач шалтыратып исемлекләр төзи башлый. Һәм инде заказлар арткан сайын, ягъни безнең аша чалынган ит күләме арткан сайын, без инде ул исемлекне дә үстерә барабыз. Моннан тыш, кайдадыр ишетеп, белеп, беренче тапкыр безгә шалтыратучылар да шактый. Былтырда мен аны ишеткәнем, бер таныш хатын телефонын биргәнем, мен шалтыраттым, әлхәмдүлилләх, былтыр ит бирделәр. Быел инде тагын шалтыраттылар да, урынын әйттеләр ит бирәсе җирне. Менә мин килдем инде. Казанда торучыларга исеменнән закат фондына һәм хәйрия кешеләр хәер биргән кешеләренә, итләрне биргән кешеләренә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Аллаһ Тәгалә аларга исәнлек, саулык бирсен, көтмәгән, уйламаган җирдән хәләл маллар, бәрәкәтле ризыклар бирсен. Үзебез өчен шундый бер тәртип куйдык. Бер сарыкны 5кә бүлеп, якынча иң бәләкәй сарыкны да 15 килодан чыкса да ул бер гаиләгә 3 кило ит теләгә. Туры килә. Безнең фонд аша Корбанлыкка заказ биргән очракта инде безнең шартыбыз бар. Барлык итне дә мохтаҗларга таратабыз дигән. Чөнки бу безнең төп эшебез. Без мәчләрдән аермалы буларак 3тән берен алыгыз дип, яисә тулысын алыгыз да күпмедер өлешен калдырасыз, кисә калдырыгыз дип алай итеп әйтмәйбез. Фонд сатып алудан мохтаҗларга илтеп бирүгә кадәр барлык оештыру мәсьәләләрен тулысы белән үз өстенә алды. Ярдәмгә мохтаҗ кешегә бер елмаю да зур бүләк. Закат хәйрия фонды бәйрәмнәрдә генә түгел, даими рәвештә Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен ихлас күңелдән ярдәмен күрсәтеп тора. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Һәр авылның шишмәсе, я булмаса кизләү, кое кебек табигый су чыганагы бар. Шермешән районының Әмир авылы шишмәләрен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Килгәндә дә шишмә кебек шылтырап, нәкъ татарча тыйнак килегез, тәнгә җанга сихәт дәрман биргән шишмәләрнең кадерен белегез. Без Әмир авылының Алашык шишмәсе янында басып торабыз. Әмир авылы кешеләре дә шишмәләрнең кадерен белә. Илдар Юзеев әйткәнчә, әнә күрәсезме, өмә ясап шишмәне төзекләндереп яталар. Өмә ясап төзекләндерелүче шишмәнең тарихы борынгы заманнардан ук килә. Әлеге урында тимерче алачыгы булган. Шишмәнең исеме дә шуннан килеп чыккандыр дип фаразлый авыл халкы. Яшь киленнәрнең уңганлыгын сынарга да бер форсат булган ул шишмә. Халык суны да шишмәдән ташыган, кер чайкарга да биргә килгән. Элек хатын-кызлар кер чайкарга чират тора иде дип искә ала күргән белгәннәр. Аны инде дифтәнекләр ясаган ари шул 2000 елны авыл киренә авылның 200 еллыгына. Ул инде тузып бетте, буяулары кырылып бетте, искереп бетте, бик ямьсез. Халык кайта да бит шунда төшә, чишмәгә төшә. Шунда менә мин чишмәнең башында гына торам. Менә миңа оят, менә алар төшәләр дә менәләр. Чөнки матур түгел ул. Без инде авыл халкы белән килештек тә баштан чыгып, төшеп, үләннәрен чаптык, чистарттык. Шишмәнең тирә-юнын буяп җибәргәч төс кирип китә, әмма 20 ел эчендә күпме су аккан, кары, яңгыры дигәндәй шишмәнең улагын, басмаларын яңартсаң да әйбәт булыр иде дигән уй килә. Кыз баланы бизәндерәсен дә бит, күлмәге матур түгелме инде, или күлмәк кидерәсен дә бизәнмәгәч, барыбер нәрсәдер җитми. Менә аның кырыйларында ташлар ишелеп беткән инде. Кирпич, менә күреп торасыз үзегез, батып кирпичне түгәбез хәзер. Инде тоттык та элегез, тагын бер тапкыр халыкка мөрәҗәгать иттек. Авылдан бит инде чыккан халык күп.
Күмәк көч күл күчерә, авылда яшәүчеләр дә, читтәгеләр дә ярдәм итә. Biz hazırki vakitte buluşuğa yetiştik. Belki yine uyuşturdular. Eskine bitinde reddediler içme boyların. Şu ayetleri biraz gana buluşup yetiştik. Kızım bilen güldük. Biz bunda indi oynap üsken jirler bu bizning. Уйнап үскән җирләр якын була шул, әмма уеннан уймак чыккан очраклар да аз түгел. Әнәс Талипов 10 еллар чамасы элек Шишмә буенда уйнап әлеге койга баткан кичкенә кызның гомерен саклап кала. Шуңа күрә саклык чарасын күреп авыл эчендәге койның авызы каплап куелган. Әмир авылында тагын бер үзенчәлекле Шишмә бар. Анысын халык Тансык Шишмәсе дип атап йөртә. Авыл кичерәеп булса кирәк, Шишмә бераз читтәрәк тә калган. Тансыкның суы кими, айруча җәйге эсселәрдә кое эчендә генә калып, Шишмә бөтенләй җырламый башлый. Шулай да ял итү өчен әкияти матур урын. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Быйыл Казан сөлгесе 6-нчы халыкара фестиваль конкурсы онлайн форматта уза. Тыңлаулар Сәйдәш мәдәният үзәгендә була. Бөтен дөнья татар конгрессы матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, фестивальнең исеме Казан сөлгесе дип аталган борынгы татар җырыннан алынган. Зәвык белән чигелгән аппак сөлге уй фикерләрнең, кеше күңеленең чисталыгын, бизәкләре чигүченең осталыгын, татар халкының милли бәйрәме Сабан туй символын аңлата диелә хәбәрдә. Җырлы биюле Казан сөлгесе 6-нчы халыкара фестиваль конкурсы башкалада 28-30 август көннәрендә уздырыла. Һәм 30 августта Казан шәһәре көне һәм Татарстан Республикасы көне бәйрәме көнендә тәмамлана. Мәчет авылының иманы. Төймәт авылында да Аллах йорты 1990 елда төзелә. Аның үткәне һәм бүгенгесе турында тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Авылда кемнән генә сорасаң да Ильяс хәзрәтне белмәүче юк. Дөрес, ул хәзер авылда имамлык итми, үзенә алмаш әзерләп калдырган. Мәчеткә дә сәламәтлек барында йөрим әле ди. Тиздән 85 яшен тутыра. Әйе, башта бик авыр булды. Монда 90-нчы елны салынган бу мәчет, аны ачып кирергә миңа насыйп булды. Мин анда әле 1 ел мөәзин генә булдым. 91-нче елдан уже бабайлар ылгайган иде. Алар bir gene namazga yürürler idi. Kalgan namazların mina tapşırdılar. Mine bugün Гестекенде октябрь ayında 30 yıl bula indi. Төймәттә иске мәчет 1966 елны сүтелә. Ильяс хәзрәт аның шаһиде. Имән агачына кызыгып мәктәп салына, әмма 2 елда үтми мәчет бурасыннан салынган мәктәп янып көлгә әйләнә. Шулай итеп авыл мәчетсез дә, мәктәпсез дә кала. Хәзер Аллаһыга шөкер, ләкин 90-нчы елларда башлап җибәргәндә авыр булды дип искә ала хәзрәт. Роберт Фәсахов, Рәшит Сахапов кебек юмарт кешеләрбез һәм башка иманлы авылдашларыбыз ярдәм итте ди Ильяс хәзрәт. Аңа хәлфәлек итәргә дә туры килә. Озак еллар биредә балаларга дини сабаклар укыта. Шушы идәнгә утырып, эскәмияләр зират өстенән алып төшеп, аны парта ясап, идәнгә утыра да бала бит инде. Ул парта шуннан күрделәр телевидениедан да, төрле авыллардан хәбәр бирделәр. Бездә парталар бар запас. Шулай итеп, менә шушы залга парталар куеп, мин 4-5 ел балалар укыттым. Аның шәкертләре арасында Айнур Кәримов та бар. Монда кеше күп иде, 40 кеше дә килде, күп кеше укырга килде, һәм алмашынып торды. Шулай итеп, менә сабаклар алып, гыйлем алып, шулай итеп, әкертен генә мәчеткә тартыла башладык, шулай итеп, теге йөрәгебездә инде иман нуры кабынгандыр бәлки. Һәм тора бара инде, менә тагын да гыйлем кирәгрәк дип мәдрәсәләргә һәм башка уку йортларына кергә туры килде инде. Айнур үзе Әлмәттә яшәсә дә, ялларга кайтып йөри, дини сабакларда ул укыта. Күргәнегезчә, монда бик күп дипломнар. Булар бөтенесе безнең мәчеткә йөрүче шәкертләрнең тырышлыклары. Без килгәндә акшам намазы вакыты иде. Атна уртасы булгач кеше азрак җомага шактый җыела ди шәкерт Айнур. Әнә шулай борынгыдан калган гадәт буенча буыннан буынга Төймәт авылында дини йолалар дәвам итә. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.